Кыңгыраулы мәктәп еллары. Күңелдә кала торган иң шатлыклы һәм мәшәкатьсез мизгелләрнең берсе. Бу чынлап та бик дөрес. Мәктәп кешегә беренче бик мөһим булган белемне генә түгел, беренче тормыш дәресләрен дә бирә, дуслар белән дә таныштыра. Әйе, һәр көнне ашкынып барырдай мәктәбебез, анда безгә белем һәм тәрбия бирергә әзер укытучыларыбыз барлыгы белән без бәхетлебез. Шул уңайдан без сезне Әсгать Ахунҗанов исемендәге Олы Шуңар урта мәктәбе белән таныштырып үтәбез. Бу йортта никадәр яктылык, матурлык, күңелләр гел аңа торадыр тартылып. Җәен дә истә ул, йөрсәң дә кайда да, сентябрь җиттеме, чакырып кайтара. Бакчасы бик матур, ям генә тирәюн, тик һаман класска ашкына йөрәгем. Шушында ачыла дөньяның бар сере, яктыра бу җирнең туачак гасыры. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе һәм Мәктәп ТВ тапшыруы. Сезне Олы Шуңар урта мәктәбе укучылары Риналь һәм Динә сәламли. Бүген без сезне үзебезнең мәктәбебезгә сәяхәткә чакырабыз. Әлеге тапшыруда без сезгә мәктәп яңалыклары, көндәлек тормышыбыз, шөгыльләребез һәм традицияларыбыз, тырыш укучылар һәм укытучыларыбыз турында сөйләрбез, матур уңышларыбыз белән уртаклашырбыз. Хәзер безнең кайнар сәламнәребезне Зифа вокаль ансамбле башкаруындагы җыр белән кабул итеп алыгыз. Фирая Зыятдинова сүзләре, Фәннур Галимов музыкасы. Хәерле көн телим. Тарихын белмәгән халыкның киләчәге юк диләр. Сүзне тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Гарипов Айдар Муталлаповичка бирәбез. Без Олы Шуңар урта мәктәбенең тарихны өйрәнү музеенда. Музей 1997 елда оешып китте. Аның инде иң кыйммәтле материаллары дип, экземплярлары дип, менә шушы мамонт сөякләрен күрсәтәсе килә. Бу мамонтның теше. Монысы димәк мамонтның теш сөякләре. Моны Шуңарның елгасын актарган вакытта килеп чыккан сөякләр инде бу. Бу да шулай ук бик борынгы кораллардан санала. Бу таш балта. Димәк безнең якларда да димәк инде борынгы заманда беренче кешеләр яшәгәннәр һәм алар борынгы әйтик инде эшләр белән шөгыльләнгәннәр булып чыга инде. Менә бу таш балта бик сирәк очрый торган әсбаб инде бу. Инде мин Шуңар турында әйтә башлагачыннан Шуңар халкының гореф-гадәтләре һәм шөгыльләре дә турында аңлатмакчы булам.
Bizim avul halkı elektrikten demek tegeçlikler şörlengen. Mana bu tege maşinası indi bizim babaylar üzülerinin avullarını şerip etip, kış günü şerip etip, yaz günü eğlenip kaytatırga bağlar. Türlü cillerge, Orenburg yaplarına, Kazakistan yaplarına, ondan sonra indi Başkırtıstan yaplarına barıp şuşu tegeçlik kişiler şörlengenler eken. Onların tüpkesi bulup sanılgan o. Ondan sonra eyteskile sonda yıllarga kadar indi uzak yıllar boyu şunlarlar itik basu bilen şörlengenler. İtik basu onlarga tırmışlarını alıp barıga şartı yerden etken. Bunda indi itiknin kuralları, itik kalıpları tıra. Bunun indi jın tütü jaylanması, o kişileştirilen formada maket formasında yasaldı. Ondan sonra eyteskilemde yamadan itik bu urunda indi kişilerin ilk vakittagi iş kuralları. Bunысы bizning indi kile deb atala. Ol aşlıq deyə turgan bulgan indi qırılıb yasağa. Bunысы indi may yaza turgan maxsus şunday mexanizm yasalgan bulgan indi şulay. Bunысы şular yarma yargış bunda bizning şunday kurallar ko'rsatilgan indi. Ondan so'ng aytasiga endi men tanishuni şunlar yoqlaridan, şunlar avul sayti bo'yicha 600 ga yaqin kishi so'qishga ketgan. Şurtların 400'den artığa eğlenip kaytalmagan. Büyük Vatan Soğuşu yıllarında 14 isimde Tatar tilinde gazete çıkkan. Şuların birisi yet avul kişisi Minhaj Gıymada yetniqi. Bu Olga düşmanısına deb atalan. Onda bizim köp yaqtaşlarını tabarga, bu kene yaqtaşlarını ko'rga to'g'ri keldi. Bizim avuldan chiqqan kishilar da baringanda, şular ular tunda yozilgan. Şular o'zining yaqtaşı, avuldaşı Sovetlar Soyuzu Giroyi Valid Hajiyev turunda dağı material tabıldı. 1944 yılının gazetesinde çıkan material var ekanında. Bu men aytgan vaqtda bizning avuldaşlar soğuşning türlü pishmoqlarında, türlü o'rinlarında xizmat qo'yganlar, kurashganlar, so'rashganlar. Aytganimcha, yurtdan Valid Hajiyev Sovetlar Soyuzu Giroyi ismini ola, ul Kunbatış Dvini yilg'asin kechgan vaqtda ko'rsatgan batligi uchun olani. Shulay yo'q Muhammad abi Zakirov Tulishka avulundan 41 yılda soğuşqa kete. Şunda soğuş ahırına kadar indi, soңғы gününe kadar hizmette. O özünün maşinası bilen ketken bulak Palu Turku bilen indi aytayık. Qaytkan vaqtda ol Amerikanın Studebaker maşinasında qayta. Şulpishtan Yahya Hanefeyev şulay yo'q soğuşun başından ahırına kadar kechken kishilarning birisi, Qizil Yulduz ordeni kavaleri. Uzaq yıllar Şulpishda brigadir bo'lib ishladi. Soğuşdan so'ng Qizil Maydanda jеңүү paradında qatnaşqan kishi. Bu men aytgan vaqtda yaqtaşlarыбыз so'g'ush qirlarında zo'r batırlıqlarına ko'rsatdilar. Aytganimcha endi mena 600'den ortiq kishi so'g'ushqa ketdi, ham 400'den ortig'ini aylanib qaytgan deb aytaman endi men. Mena sizni men shu avullar tarixine bag'ishlangan kitap bilan tanishtirasi keladi. Bunda Ulışыңар avul saytına kirgan, Iyet, Şulpish, iki Şыңар avullarının ham Tulishka avullarının şulay g'ali bugungi kunda bo'lmagan endi aytaylik, yo'qqa chiqqan Yemg'aliq avullaridan tarixiy materiallari to'plangan. Bunga endi 30-40 yillab aytaylik to'plangan materiallar yig'ildi. Shunda ko'rinishli shaxslar, xalqimizning urf-odatlari, yashayishi foydalanıldı endi. Shul vaqtda bolalarning xizmatida foydalanıldı. Her şu kitabın birinci bitinden sizge özümün şiirimini okuyup teskile. Jir ananın izgi jiri, sabah yağı, sinden yanında jirler ayhay, var mı tağın? Tarihte da sen izlisin sabah ili, mengi yaşa asırlarda tuğan jirim. Bizim yaklar bırıngıdan urman bulgan, urmanlarda kiyik canvar mıjılap tırgan, nigiz taşın şınar babay şunda salgan, onun ismin saklap hazır avul kalgan. Tabiatning maturluğu, bulunları, çeşmeleri, hürmetli urunları, kishilarni o'zine tartgan, sıyındırgan, uyet Şulpish, misha buylap nigiz qurgan. Tirish xalq urman kesken, kütü kütken, basularda olar cheshgan, pikma o'sgan. Qirgan olar yilgasına tegirmenin, uynap jırlap ko'targanlar ko'ngillarin. Türlü närsirlerine tushunganlar, tügü bilen kasib etip kun ko'rganlar, itik basıp don olganlar pirayatda, sheller beylab satqanalar bek yun haqqa. Qizlarının qullarından güller tamgan, sözlerde şeşek bulup şul qullarının izi qalgan. Avul isken, maturaygan, yurtlar atqan, yaş gelinler siber taza gabi tapqan. Afat şirge birişmişe bir bulganlar, avur şapta bir-birsine qul suzganlar,
шат күңелле җир кешесе яши монда, эшкә уңган, бай шулай ук җырга, моңга. Нинди генә мәктәп булмасын, анда төп фигура булып укытучы һәм коллективны җитәкләүче директор зур роль уйный. Ә хәзер әйдә сүзне мәктәп директоры Мөбараков Рамил Гыйлемхановичка бирик. 2022-23 уку елында мәктәбебездә 80 укучы белем ала. Булар ике Шыңар, Йот, Шулпыш, Сабай авылларыннан килеп укыйлар. Әлеге укучыларга 23 укытучы белем бирә. 14 укытучы беренче квалификацион категорияга ия. Быелгысы уку елында беренче сыйныфка безнең 5 укучы белем алырга килде. Үткән уку елында 11 сыйныфны 7 укучыбыз тәмамлаган иде. Аларның 5-се югары уку йортларына керделәр. 2 укучыбыз махсус уку йортында белем алалар. 9 сыйныфны 8 укучы тәмамлады. 5 укучы безнең 10 сыйныфта белемнәрен дәвам итәләр. 3 укучыбыз махсус уку йортларында укыйлар. Бүгенге көндә мәктәпнең тулы көченә эш алып барыла. Башлангыч сыйныфлар атналыгы, ВПРлар, мәктәп туры олимпиадалары, район олимпиадаларына әзерлекләр бара. Мәктәптә белем алу өчен барлык уңайлыкларда тудырылган. Өстәмә белем алу өчен спорт залыбыз, универсаль спорт мәйданчыгыбыз, хоккей площадкабыз эшләп килә. 2020-2021 уку елында мәктәбебездә үсеш ноктасы проекты кысаларында химия, физика, биология кабинетлары ремонтланды. Һәм әлеге дәресләр үткәрү өчен барлык җиһазлар кайтартылды. Соңгы елларда мәктәбебез максатчан белем алу программасы нигезендә яшь белгечләр белән баетыла. Менә быелгысы уку елында да безнең химия фәнен укытырга үзебезнең укучыбыз Якупова Глина Рифкатовна кайтты. Әле алга таба дагы безнең менә 4 укучыбыз әлеге юнәлеш буенча белем ала. Максатыбыз әлеге программа нигезендә югары сыйныф укучылары белән тыгыз эш алып бару. Мәктәп катлаулы өлкә. Ләкин җир йөзендә тәртип, тәүфикка нигезләнеп эшләнгән һәр эш күренекле һәм күркәм булыр дип ышаныйк. Бинаның ныклыгы нигезнең нинди булуына бәйле булган кебек, белемнең ныклыгы да башлангыч сыйныфларда алынган күнекмәләргә бәйле. Башлангыч сыйныф укытучыларыбызның төп максаты баланы белемле, чын кеше итеп тәрбияләү. Һәр укучының уңай якларын ачыклап, аларны үстерү. Безнең мәктәбебездә 4 башлангыч сыйныф бар. Аларда 31 укучы белем ала. Башлангыч сыйныф укучылары барлык конкурсларда һәм акцияләрдә дә актив катнашалар. Укучыларыбыз Читающая мама, Зеленая планета, Неделя добра конкурсларында һәм башка төрле акцияләрдә теләп катнашалар. Мәсәлән, узган уку елында 4-нче сыйныф укучысы Михаил Бахтияр Республика күләм Детство без границ конкурсының тактильная книга номинациясендә катнашып, гран-прига ия булды. Бахтияр шулай ук юл йөрү кагыйдәләре буенча үткәрелгән новогодняя игрушка конкурсында беренче урынны яулады. Загидуллин Самир иң яхшы шигырь сөйләүчеләр конкурсында җиңүче булды. Әйе, уку, белем алу авыр хезмәт. Зур сабырлык, тырышлык, ихтияр көче сорый. Шушы хезмәттән калган вакытны дөрес, файдалы, күңелле итеп үткәргәндә генә аның авырлыгы сизелми. Пионер открыткасы, пионер истәлекләре, җиңү хаты, җиңү дәрәҗәсе, гаилә фотохроникасы акцияләре һәм конкурсларында актив катнаштык. Мәктәбебездә эшләп килүче юнармия отряды укучылары да бу эшләрдән читтә калмыйлар. 15 февраль Әфганстаннан совет гаскәрләре чыгарылу көнендә укучыларны тантаналы рәвештә юнармия сафларына кабул итү күркәм традициягә әверелде. Бу чарага Әфган сугышы һәм башка хәрби конфликт ветераннары, хәрби комиссариат һәм иҗтимагый оешма вәкилләре чакырыла. Тормыш иминлеге нигезләре укытучысы Фәннур Абый Галимов инициативасы белән отрядларга күренекле якташларыбыз Советлар Союзы герое Вәлиәхмәт Хаҗиев, Әфган сугышында һәлак булган Шулпыш егете Илфат Зиннәтуллин, Төлешкә авылыннан 3 сугыш ветераны Мөхәммәд Ага Закиров, Кече Шаңадан Әфган сугышы ветераны Ринат Корбанов һәм Шулпыштан Бөек Ватан сугышы ветераны Яхья Хәнәфиев исемнәре бирелде. Яшь армиячеләр шушы ветераннарның каберләрен зиярат кылуда, Әфганстанда һәм Чечняда сугыш хәрәкәтләрендә катнашкан егетләргә багышланган стеллаларны яңарту, Бөек Ватан сугышында һәлак булган авылдашлар истәлегенә куелган һәйкәлне тәртиптә тоту буенча игелекле эш алып баралар. Без укуда да, сәнгатьтә дә актив укучыларыбыз булуы белән горурланабыз.
Укучыларның дәрестән тыш вакытын оештыруда балалар оешмалары да зур роль уйный. Әйдәгез сүзне үзләренә бирик. Безнең таң балалар оешмасында вакытларын файдалы һәм мавыктыргыч итәргә теләгән укучылар 23 варис һәм 26 истәбар җыйналган. Таң оешмасы үзенең эшен мәктәп балалар думасы белән тыгыз элемтәдә алып бара. Алар үзләренә генә түгел, башкаларга да уңай атмосфера булдырырга омтылалар. Оешмада эшчәнлек газ-туклы ил программасы нигезендә төзелгән план буенча оештырыла. Варислар 4 төрле юнәлештә эш алып баралар: уку белем, спорт сәламәтлек, мәдәният сәнгать һәм хезмәт кайгыртучанлык. График буенча отрядларда җыеннар уздырыла. Уку елы тәмамланганда оешманың иң актив членнарын һәм отрядларын билгелибез. Үткән уку елында мәктәбебезнең 10нчы сыйныф укучысы Николаева Милана Талант-фест конкурсының муниципаль этабында катнашып, художественное чтение номинациясендә 1нче урынга, 11нче сыйныф укучысы Хөснуллин Илзат вокал соло номинациясендә 2нче урынга лаек булдылар. Николаева Милана без бергә конкурсның 2нче этабына үтте һәм бу этапта лаеклы чыгыш ясады. Милана нәфис сүз конкурсларында актив катнаша. Живая классика конкурсында да 2нче урынга лаек булды. Талант-фест конкурсының остаз номинациясендә узган уку елында педагог оештыручы вазифасын башкарган Фаяз Фәнәви улы да шулай ук 1нче урынга лаек булды һәм без бергә конкурсның 2нче этабына үтте. Мәктәбебезнең һәр бәйрәмен матур көйләр белән бизәүче егетләребез Булат һәм Самат Талант-фест конкурсының вокаль-инструменталь ансамбльләр номинациясендә 2нче урынга ия булдылар. Баянчы егетләргә алга таба да зур уңышлар телибез. Ә хәзер әйдәгез сүзне мәктәбебез баянчыларына бирик әле. Динә, син ничек уйлыйсың? Безнең мәктәп нәкъ башка мәктәпләр шикелле микән? Бәлки шулайдыр да. Әмма безнең мәктәптә күңелгә үтеп керә торган ниндидер рәхәтлек, җылылык бар. Мәктәп булса сынаклап керүгә әлеге хисләр мине биләп аладыр кебек. Әйе, безнең сыйныф бүлмәләре якты һәм җылы. Тырышып уку, ныклы белем һәм тәрбия алу өчен барлык уңайлыклар да тударылган. Заманча җиһазландырылган уку кабинетлары, якты зур спорт залы, остаханәләр, китапханә, ашханә бар. Узган уку елында мәктәбебез ашханәсе район күләмендә оештырылган «Лучшая столовая» конкурсында 2нче урынга лаек дип табылды. Бүгенге көндә уку-укыту процессы укытучылар алдында педагогик һәм технологик принципларга таянып эшләү, уку-укыту эшендә әлегә кадәр булган технологияларны кулланып алга куя. Мәктәбебездә кабинетлар мультимедиа проектлары белән җиһазланган. Дәресләрдә мөгаллимнәребез әлеге технологияларны торган саен киңрәк һәм нәтиҗәлерәк кулланалар. Укучыларыбыз белән бер рәттән укытучыларыбыз да төрле конкурсларда актив катнашалар. Укытучыларыбызның уңышларын күреп сөенми мөмкин түгел. Информатика укытучысы Әхмәтов Айдар Рәшит улы ел укытучысы 2021 конкурсында җиңүче булды. Ә музыка укытучыбыз Фәннур Абый Галимовның Сония Әхмәтҗанова шигыренә иҗат ителгән «Бал корты» җыры Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тарафыннан Татарстан Яңа гасыр телевидениесендә үткәрелгән халыкара балачак җыры конкурсында җиңү яулады һәм диплом белән бүләкләнде.
Әле бу уку елында гына мәктәбебезнең физик тәрбия укытучысы Садыков Фаяз Фәнәвил улы җырлык әле тапшыруда катнашты. Ул әлеге тапшыруда иң югары баллар җыеп беренче урынга лаек булды. Кояш бүген җиргә якын, дөньяның матур чагы. Тәгәрмәчләр җиргә тими, шыңарга кайтам тагы. Шыңар урамнар хәзер, зур йортлар белән тулган. Һәр кешедә тату яши, бер-берсе белән туган. Шыңар зур йортлар белән тулган, һәр кешедә тату яши, бер-берсе белән туган. Кояш яктырак җылыта, яз җиткәч авыл өстен. Иртән торып көтү куып, йокламый эшләп үстек. Шыңар халкы киң күңелле, саран кеше бердә юк. Зур өстәлдә кайнар бәлеш, һәр вакытта тамак тук. Бик зур мәчет салып куйдык, Аллаһ рөхсәтен алып. Көрәшчеләр дөньясы дип, юкка әйтмидер халык. Сабан туйның батырлары, тартсалар тимер үзәр. Сез кайдан дип сорасалар, без бит шыңардан диләр. Сабан туйның батырлары, тартсалар тимер үзәр. Сез кайдан дип сорасалар, без бит шыңардан диләр. Һөнәри зур байлыкларын югалтмый бу заманда. Шыңар итек шәле белән өйләр тулган һаманда. Кояш бүген җиргә якын, дөньяның матур чагы. Тәгәрмәчләр җиргә тими, шыңарга кайтам тагы. Кояш бүген җиргә якын, дөньяның матур чагы. Тәгәрмәчләр җиргә тими, шыңарга кайтам тагы. Тәгәрмәчләр җиргә тими, шыңарга кайтам тагы. Мәктәп балаларга тирәнтен һәм төпле белем бирү белән бер рәттән аларның сәламәтлеге турында да кайгырта белергә тиеш. Кеше үзенең тәнен физик һәм рухи яктан сәламәт һәм көчле итеп тәрбияли алса, ул тормыш авырлыкларына да каршы тора ала. Сәламәтлек, чыдамлык, яшәү өчен көч һәм энергия запасы стрессларга, тормыштагы кыйнлыкларга каршы туру өчен төп корал булып тора. Сәламәт кеше тормышны ярата. Без сәламәт тормыш яклы. Шушы урында сезне мәктәптә эшләп килүче түгәрәкләр эшчәнлеге белән таныштырып китсәк, урынлы булыр. Балаларның сәламәтлекләрен ныгытуда, сәләтләрен үстерүдә мәктәптә оештырылган түгәрәкләрнең роле зур. Түгәрәкләргә барлык балалар да теләп йөриләр. Бу уку елында мәктәптә вокал, хуҗабикә, фольклор, форбол, баскетбол, драма, судомоделирование, туган якны өйрәнү түгәрәкләре эшли. Монда укучылар үзләренең мөмкинлекләрен ачыклыйлар, белем күнекмәләрен үстерәләр. Хуҗабикә түгәрәгенә йөрүче укучылар ел сайын технология буенча үткән олимпиадаларда, төрле ярышларда кабатланмас эшләр белән катнашалар һәм призлы урыннар яулыйлар. Җитәкчеләре Мөхетдинова Алия Рафаил кызы. Вокал, фольклор, драма түгәрәкләрендә тулы көченә эшләп килә. Матур җырлау серләренә укучылар остазлары Садыков Фаяз Фәнәвил улы белән төшенәләр. Әлеге түгәрәккә йөрүчеләрнең дә уңышлары сөендерерлек. Күп кенә район күләм конкурсларда актив катнашып, призлы урыннар яулыйлар.
Мәсәлән, Шәйхлисламова Гөлназ һәм Хөсәйнова Ләйсән район күләмендә узган Бәхетле балачак конкурсында 2 һәм 1 урынга ирештеләр. Вокал серләренә өйрәнү процессында бала иң беренче чиратта үз-үзен күрсәтергә өйрәнә. Тормыш белән диалог алып бара, иҗат аша үзенең хис-кичерешләрен белдерә. Шәхес үсешендә бу бик зур роль уйный. Кешене тирә-як дөнья белән дөрес итеп аралашырга өйрәтә. Аның психик энергиясын дөрес юнәлешкә кертеп җибәрә. Судомоделирование түгәрәгенә укучыларыбыз зур кызыксыну белән йөриләр. Җитәкчеләре Фәнзир Якупович белән республика конкурсларында һәрдаим җиңүләр яулыйлар. Укучылары ел сайын үткәрелүче Нобельские надежды КНИТУ конкурсында актив катнашып киләләр. Узган уку елында Мөхәммәтгалиев Азат призер, ә Мөхәддинов Рәмзил җиңүче булдылар. Шулай ук Мөхәммәтгалиев Азат Кулибины 21 век республика олимпиадасында 2 урын, Майо Яв Большой науки республика конференциясында 3 урын алды. Мөбәрәков Самат һәм Мөхәддинов Азат республика күләм судомодельле спорт ярышларында һәрдаим катнашып киләләр. Әлеге конкурсларда беренчелекне бирмиләр. Менә шундый күңелле ул мәктәп тормышы. Укучылар үз вакытларын әрәм итмичә, укытучылар биргән белемне үзләштереп, төрле яктан үсеш алган шәхес булып тәмамлыйлар мәктәпне. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең өчен әзерләгән тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашты. Кыска гына вакыт эчендә без сезне мәктәбебез тормышы белән таныштырырга тырыштык. Һәммәгезгә дә сәламәтлек, күңел күтәренкелеге, эшегездә зур уңышлар теләп, сезнең белән сау булашабыз.